Һәр гаиләнең һәм милләтнең үз традицияләре бар. Һәм ул буыннан буынга күчеп тарихны саклый торган кыйммәтлек. Җырчыларыбызның гаиләләрендә бүгенге көнгә кадәр борынгы традицияләр сакланганмы һәм аларның кайсылары үтәлә? Бүген мин Дилә Нигъмәтуллина бу сорауга җавапны яшьлек тавышында ачыклыйм. Киттек! Кызганыч, ләкин безгә алдагы моңлы җырчыбызны озатыр вакыт килеп җитте. Клибын тапшырубыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Әниен кесине дөньяның яктысым, әниен кесине җанымның яртысым, әниен ки елама бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Экраныбызда иң күркәм мизгел премьера. Танышабыз. Рамазан айын Айгөл Зайнуллина гаиләсе көтеп ала. Ислам диненә якын буларак ураза тоту аның гаиләсендә изге гамәл. Без үз чиратыбызда Айгөлгә лаеклы урынны тапшырып, клибын карап узабыз.
Алдагы җырчыбызның иң яраткан, җанына рәхәтлек китерә торган бәйрәме ул Сабан туй бәйрәме. Ел сайын шушы бәйрәм бар гаиләне бер майданчыкта җыя. Аннан да җылы, күңелле һәм матур бәйрәм юктыр ди ул. Килешәбез һәм клибын карыйбыз. TMTV телеканалының социаль шелтәрләре сезнең өчен эшли. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт, бирдә өр-яңа хәбәрләр, атна саен шәп бүләкләр һәм әлбәттә сез яраткан җырлар. Кайтуыңны көтәсеңдер һәр көн сагынып, язлар җитсен инде җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай кагынып, без кайтырбыз әнкәй тик көткәндә, син бит безнең өчен бер генә, еллар үтәр менә Без
Туған елге қызмет етебіз, сенің білем болу мезгіллерің, ойлар ашы үзіліп күтебіз. Біз қойтырбыз әнкейті күткені, сен бит біздің үшін бергені. Yıllar öter mene bugüngedey, soqlanırsın bizning ko'ngilda. Biz qo'ytirmiz әнкәйті күткені, сен бит bizning үшін бергені. Yıllar öter mene bugüngedey, soqlanırsın bizning ko'ngilda. Yıllar öter mene bugüngedey, soqlanırsın bizning ko'ngilda. Soqlanırsın bizning ko'ngilda. Biz buundan buunga көшә торган дини бәйрәмнәрне бер дә калдырмыйбыз, дип сүзен башлады Инсаф Марданов. Biz bütün гаиләбез һәм әтәниләр белән бергә туган көннәрне, бәйрәмнәрне билгеләп үтәбез. Җәй көннәрендә еш табигать кочагына чыгып, рәхәтләнеп, сөйләшеп, көлешеп, тәмле ризыклар пешерергә яратабыз ди ул. Афәрин! Бергә үзеңне чакырабыз һәм клибыңга күчәбез. Күнні күрәсің төшіме, елмайып шығасың тиренәңінен. Шәшіңіне жиләргә, жиләргә, жиләргә таратып үтәсің тиренәңінен. Yırakka dübelegen araşım, ıfıkta suraka yaş, zoraka yaş, zoraka yaş. Ağlıma yanarsın, yanarsın.
Инсаф Мардан. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары нәкъ синең кулда. Сихрләде серле күзләре Колагымда ишетелә назлы сүзләрең Мин бәхетле синең белән бергә чагымда Гөмерлеккә булшы янымда Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр Йөрәккәем сине тибә Bir қолыңны әйдә җаным атлык бергә Минем генә сөйгән ярым булшы гомергә Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларына барасы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек Каласы ирек Айгөл Закирзянова яшьлек тавышын дәвам итә. Аның гаиләсендә гореф-гадәтләргә хөрмәт белән карыйлар, ләкин кайсында булса аерып ел саен үтәлә торган гадәт бар дип әйтмәде. Җырчыбыз исә бүген алдагы баскычта урнаша.
tügerek Yeşikdiler birgeler Көп vaqt alayı bulamay Yazmış bit bizden tırmay Rencime mila balam Bulmadı başka şaram Hay vaqt şulay tırmış Allah bütten bırılış Nidir bulam arada Tutup kalmay balada Vaqtını suzu arıdı Üzülür jipni tarıdı Bäxetdiler tügerek Kite ulda tegerek Yürekler dürülep yanmay Söyüge uğrını kalmay Rencime mila balam Bulmadı başka şaram Hay vaqt şulay tırmış Allah bütten bırılış Nidir bulam arada Tutup kalmay balada Vaqtını suzu arıdı Üzülür jipni tarıdı Vaqtını suzu arıdı Üzülür jipni tarıdı Üzülür jipni tarıdı Turmuş tügeli yüzmeselik Sınav birmez düzemeselik Quyoshda çıkmay durmay Bulutlar almay qalmay Rencime mila balam Bulmadı başka şaram Hay vaqt şulay tırmış Allah bütten bırılış Nidir bulam arada Tutup kalmay balada Vaqtını suzu arıdı Üzülür jipni tarıtıp Vaqtını suzu arıtıp Üzülür jipni tarıtıp Üzülür jipni Күптән түгел генә премьера булып кергән яшь талантлы җырчыбыз чираттагы баскычта урнаша. Аның клибын мөгаен әле күреп тә өлгермәгәнсездер. Гадәттән тыш булган стиль, яңа җыр һәм сыйфатлы клип карыйбыз. Indesine
Кирәкми, миңа кирәкми Синең хисләр мине эретми Еракларга киттең мине калдырып Вакыт яраларны төзәтми Юк ышанмыйм, юк ышанмыйм Хасите төркем кызлары Яңа ел бәйрәмен бик яраталар. Чөнки бу бәйрәм барлык туганнарым белән очрашыр өчен зур сәбәп. Барысы да үз эшләрен калдырып, ел саен бергә җыелалар. Шуңа алар моны иң күркәм бәйрәм дип саныйлар һәм бер дә ялгышмыйлар миңа калса.
тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позициягә лаек булган икән? Әйдәгез исебезгә төшереп китик. Әниемнән качып кына сөрләшкән көннәребез, сулар сибеп тәрбияләп үстергән гөлләребез. Без кайтырбыз әнкәй көткәндә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Şeşeline jillerge, jillerge, jillerge Aradım üdesin direninden İlkel durmuş yollarından bazı irek Ömrükke yarını bulup bazı irek Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Юк, ышанмыйм сиңа, ышанмыйм. Синең белән бергә була алмыйм. Еракларга киттең мине калдырып, һаман да үзеңне оныта алмыйм. Ай былыбылым, ай былыбылым, ак иделе таң ата. Ай былыбылым, ай былыбылым, ак иделе таң ата. Алдагы җырчыбызның гаиләләрендә гореф-гадәтләр күп түгел. Шулай да берничәсе сакланган. Ел сайын мулла чакырып Коръән ашлары уздыралар, зур бәйрәмнәрдә милли ризыклар пешерәләр. Әйдәгез үзен дә бирегә чакырыйк. Экраныбызда Айнур Галләмов. Nasip yarın dipsiden yarattım Bari sin diye bäğrim can attım Ник şulay buldu Yollar ayrıldı Barkışlar idik Kanat ayrıldı Kişede sinsiz, bugünde sinsiz Sina da belki ağırdır minsiz Tünlerini yanam, yalnızım kalan Özlüp sağınıp, kanla uyanam Kişede sinsiz, bugünde sinsiz Sina da
кешен шын булмаганмы әллә ярату ник кирәк булды жанны ялату кичәдә синсез бүгендә синсез сиңа да бәлки авырдыр минсез төннәрен янам ялгызым калам эзләп сагынып таңда уянам кичәдә синсез бүгендә синсез сиңа да бәлки авырдыр минсез төннәрен янам ялгызым калам эзләп сагынып таңда уянам Түгел мин көтәм Яраттың мине анысын беләм Өзелми калган Өмөтләр җепләре көтә һаман Синең килүне Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки авырдыр минсез Төннәрен янам Ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам Кичәдә синсез, бүгендә синсез Сиңа да бәлки авырдыр минсез Төннәрен янам, ялгызым калам Эзләп сагынып таңда уянам Төннәрен янам, ялгызым калам Эзләп сагынып таңда уянам Эзләп сагынып таңда уянам Бүгенге көндә традициялары гомумән үзгәреп яңа килешкә керсә дә, алар бар, алар саклана. Һәм без аның белән горурланып, тарихны алга таба язырга тиеш. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән бүген булдым мин Дилә Нигъматуллина. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз, дуслар.